Исәнмесез. Без бүген пергамент кагазы ясарга өйрәнербез. Башта пергамент сүзенә аңлатма биреп китик. Нәрсә соң ул пергамент? Пергамент ул яшь бозау терисеннән ясалган язу материалы. Борынгы заманнарда язу әсбабына әйләнгәнчә ул катлаулы озак эшкәртүләр узган. Шуңа ул кыйбат булгандыр. Якынча безнең эраның 2нче гасырлары тирәсендә ясый башлаганнар. Димәк, элек заманнарда пергаментны яшь бозау терисеннән ясаган булсалар, без сезнең белән бүген аны кәгазьдән ясарга өйрәнәбез. Моның өчен безгә A4 форматындагы кәгазь, пумала, куе итеп ясалган кофе, салат, чәч киптергеч, өй шартларында эшләгәндә шәм, таба да кирәк булыр. Хәзер эшне башлыйбыз. Беренче итеп, без кәгазьнең кырларын төрле формаларга кертеп, йөртеп чыгабыз. Кәгазьне әзерләдек, хәзер без аны юмарлыйбыз. Булды. Хәзер җайлап кына йөртылмасын өчен без аны яңадан турайтабыз. Менә булды. Кофены савытка салабыз. Пумала белән кәгазьне буяп чыгабыз. Димәк, без бер ягын буяп бетердек. Безнең менә шушындай буялган кәгазь килеп чыкты. Ә хәзер без аны чәч киптергече белән киптереп алабыз. Менә безнең кәгазебез әзер дә булды. Балалар, өй шартларында эшләгәндә мөмкин шәм кулланырга. Шәм белән сак эш итәргә кирәк. Яныгызда өлкәннәр булганда гына рөхсәт ителә. Шәмне кәгазьнең кырларына әкренләп кенә тидереп алырга кирәк. Таба кулланырга да мөмкин. Табаны бик әйбәтләп кыздырып, кәгазьне таба өстенә куярга, кашык яисә тоткыч белән аны бастырып торырга кирәк. Шуннан бик матур, менә шушындый карарак истәге булган таплар барлыкка килә. Пергамент иске булып күренсен өчен мөмкин язганда каләм кулланырга. Сез аны шулай ук туган көннәргә матур чакыру ясау өчен, мәктәптә эшләгән проектларда язу әсбабы итеп куллана аласыз. Күнҗеп яки иске кыңгыртбау белән бәйләсәгез, аны чыннан да тергәккә шатып ясап куя аласыз. Бүгенге пергамент ясау мастер-классыбыз тәмам. Әлеге булган дәресне сез үзегезгә файдага кулланырсыз дип уйлыйм. Сау булыгыз.